Selam, benim ismim Farhat. Her kile Farhat kan. Yarın şayram. Benim ismim Turan. Күргәнсездер инде, FHF Production эксперименталь рәвештә үзенең эшен башлап җибәрә. Һәм инде беренче эксперименталь проект ул Muzlike. Без Татар эстрадасында булган клипларны сайлап, үз күзлегебездән ничек күргәнебезне сурәтләргә тырышабыз. Дуслар, нәрсә генә сезгә тыелмасын белеп торыгыз. Без клипларның иҗат итүчеләргә каршы килмибез. Ярар инде күп сүз, юк сүз. Muzlike, башлайык. Бүген без сезгә бик таныш, бик популяр, бик танылган Нияз Суфиуллин исемле җырчыны сайладык. Нәрсә дисез? Илназ түгел, Нияз. Ну теге, Нияз. Аның җырлары бар ишәле теге. Ярар, әйдә карыйк. Булма төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, синең куллагына. Нияз үзенең дуслары белән авылга концерт куярга бара. Дөресен генә әйткәндә, Нияз чыннан да бик тырыш, эшчән егет. Карагыз әле ничек ул дусларына булыша. Аллы-артны карап йөрик, сак булырга тырышыйк. Бәлә каза урап үтсен, йөрмик бердә узышып. Җырлап җибәрим әле, егетләр эшләгәндә. Әлбәттә, хәзер караганда матур кебек тоела инде. Тик мин бу изекне ничек алар төшергәнен беләм бугай. Давай. Какая газетка мы появилась? Минемчә, бу клип икенче музыкага булырга тиеш. Эх, Нияз, бу синең бию хәрәкәтләре түгел ич. Ниһаять, Нияз үзенең концертына килеп җитте. Караганыгыз өчен рәхмәт. Фикерләрегезне, тәкъдимләрегезне, кызыклы видеоклипларны менә монда җибәрегез. Һәм инде онытмагыз язылырга. Muzlike өчен лайк. Һәм безнең киләчәк музыка композициясе by Tamar Тухватурин. Киләчәкбез, ярыйбыз. Бик җырлый, бик дуслар.